Кызым, синең эшең бик күпме? Юк, әнием, бүген минем дәресләрем юк. Эшкә дә барасым юк. Мин инглизчә китап укып утыра идем. Кызым, алайса миңа булыш әле. Барысы да эштә кемгә әйтергә дә белмим. Бер атнадан әбиеңнең туган көне була. 65 яшь булачак. Юбилей бит. Әбиең белән сөйләшсәң, зур бәйрәм кирәкми диячәк. Ул бер кайчан үзе өчен кирәк димәс. Минемчә, туганнарны, дусларны чакырырга мөмкин. Киңәш бир әле. Әлбәттә чакырырга кирәк. Бер күрешү үзе бер гомер. Әйдә, чакырабыз. Бәйрәмне кайда үткәрәбез? Идәме? Әнием, юбилейларны хәзер өйдә үткәрмиләр инде. Кафелар, рестораннар бар бит. Өйдә үткәрсәк, кунаклар килгәнче әбием үзе дә, син дә ризык әзерли ар бетәчәксез. Әйе, шулай. Ләкин әбиең дә, әтиең дә ресторан ризыкларын яратмыйлар шул. Ә без аларга сюрприз ясарбыз. Аларга ошый торган ресторан һәм меню сайларбыз. Әбиең татар ашларын күбрәк ярата. Бабаңа да тукмачлы аш кирәк. Әтиең... Хәзер, әнием. Карыйбыз. Татар ашлары йорты, туган авылым, биләр рестораннары, Сөембикә, Шәкшәк кафелары, чәй йорты. Монда бик күп икән. Барсында да татар ризыклары әзерлиләр. Минем туган авылым һәм биләр рестораннарында булганым бар. Ризыклары бик тәмле, өйдә пешкән кебек. Әбиеңә ошармысың? Ошар, анда бик матур. Ризыклары да бик тәмле. Җырларбыз, биербез, татар җырлары тыңларбыз, рәхәтләнеп күңел ачарбыз. Ярар, сөйләштек. Бәйрәмне ресторанда үткәрәбез. Нинди ризыклар сайлыйбыз? Әнием, анысын ресторанга барып сайларга кирәк инде. Интернетта менюлары бирелгән. Ләкин минемчә баш пешекче белән сөйләшсәк, яхшырак булыр. Әйдә, барабыз. Мин хәзер берничә ресторанның адресын язып алам. Кайда күбрәк ошый, бәйрәмне шунда үткәрербез. Рәхмәт, кызым. Синнән башка мин нишләр идем икән? Мин киенә торам.